Ya, нәрсе де bu? Möde түбән ol. Гел bir tane саласың. Яки бик югары, или яки түбән. Камал. FM. Yok ederiz mi ya bulaşım? Камал. FM. Классика инде. Фикер мәйданы. Сәлем дуслар, безне караучылар, тыңлаучылар, иң мөһиме безгә битараф булмаучылар. Без шушы арада булган инде зур вакыйгаларга нигезләнеп, бүгенге теманы мин телгә багышлыйсы килә җәмәгать. Чөнки сөйдергәндә тел, биздергәндә тел, театрыбызга 120 ел дәвамында һәр вакыт үз телендә уйный. Ул менә 120-сенә 1906 елдан уйлап карагыз. Мин сезгә менә тарих сөйлим. Бәлки безгә кунакка тарихчы да килер, исәпләшер микән минем фикерләр белән. 1906 елда зур тарихи вакыйга, ул Татар театры ту. һәм менә уйлап карагыз, шул шырдан башлап әйме. Революциялар булган. Вот. Әйе, 18-нче елда. Әйе, анда бик ватан беренче дөнья сугышында бар әле, революциялар да бар, аннары ачлык еллары, аннары НЭП еллары, шырлары, әйме, колхозлаштыру, күпме кискәннәр, кырганнар, аннары аннан соң китә НКВД шырларына керүләр, шул ук Кәрим Тинчуринда 38-нче елда корбан ителгән, 39-нчы елда Фин сугышы, 41-нче елда Бөек Ватан сугышы, 45-нче елда төгәлләнсә дә аннары Япон сугышлары бар. Менә мин бабайны гына алсак, ул ничә ел сугышта булган? Ул 37-нче елда армияга киткән, әйме? Менә бер бабайны гына алам. 39-да Фин сугышына кирип киткән. Фин сугышыннан чыккан гына да 41-дә Бөек Ватан сугышына кирип киткән. 45-тә Бөек Ватан сугышы биткән. 45-тә дә кайтмаган, 46-да гына кайткан. Уйлап карагыз, 9 ел сугышта ул, 37-дә кирип китеп. Һәм күрегез менә, бу инде зур фаҗигага этәргеч, гомумән тарих буенча һәм безнең ул басым әлбәттә инде татарларга да бик нык тәэсир иткән ачлык елында мәсәлән Галимҗан Ибраһимовның әсәрен алыйк. Калма хикәяләре, ансы Ниләр әле, әдәмнәр. Адамнар. Бер-берсен балаларын ашау, ул мантыйлар ясау, тузлап куюлар, маринадлар ясау, кешеләр Алла сакласын. Менә шундый вакыйгаларга нигезләнеп, үзебезнең телебез әлдә исән, Аллага шөкер. Үзебезнең 21 февральдә безнең менә ярты ай элек халыкара туган тел көне. Ул һәр милләткә дә үз теле шулай якын бит инде. Ул менә Тукай бит ул шул хәллек, аның бийеклеге дә, гадилектә, ул бит бөтен милләтнең туган теле турында язган булып чыга. Менә теләсә кайсы телгә тәрҗемә ит, бөтенсенә дә туры килә. Анда бит и татар телдә димәгән. Бөтенсенә Туган тел. әткәмен кемнең теле. Һәр кешегә дә үзенең әтиянисе якын шулай бит. Әле ул телләргә килгән. Менә ничә тел бар дип уйлыйсың бөтен дөньяда? 2000-дән артыктыр. Синең фикер? Белмим. Ялгышмасам 7150-гә якын, 7146 мısың? Һәм әле ул 158-дән артык төргә бүленә. Без менә төрки юнәлешәме, мәсәлән, ул безнең татар, башкорт, үзбәк, анда танкымнар, кыргыз, якутлар, ниләр бөтенесе бер күрәсезме, нинди зур масштаб бу. Хәтта менә безнең театрда да күп төрле районнардан килгән кешеләр бар. Һәм мәсәлән, безнең Илнар исемле тавыш Яздыручы егет бар. Ул Себердән килгән, ул Себер татары. Һәм ул кай вакытта үзенең диалектында сөйләшеп китә дә, һәм мин аны хәтта аңламыйм. Барыбер без татарлар, без барыбер бер милләт булып санабыз. Бу миңа хәзер азык. Телләр менә ничектер аерыла. Гомумән тел менә һәр якның характерларын аша дип уйлыйм. Синең як кайсы яклар синең? Менә минем әтияни Теләшә районы, Саба районыннан. Алар да бер як инде ул. Алар Нәрсә дип сүзгә дагын тәгенне кушырга яраталар. Бардым дагын, килдем дәген. Безнең авылга Арчадан килүчеләр әчтем, әчкеш диләр. Бу әтнә Арча яклар инде әләштереп. Сез синең яктан ничек Уңа югаләнде бардынмы диләр ул якларда. Миңа килеп җитербез. Бездә иң шундый яркий дип әйтәсем килә, иң шундый диалект ул Әбекәйдән, ул Актаныш районында булган. Анда нәмә? Бәй, не бармайым да, кайтайым да, бәйләнеп тормайым, бәй, ярай дип сөйләшәләр, шундый җиңел үзләре. Алар Синең ул якка кайткаң бар идеме? Әлбәттә, без сайын кайтабыз, ул Пуше. Пушеның үзеннән? Пуше, алар менә әнәк белән янәшә торалар, һәм хәтта менә без бит беләбез. Инде Актанышлар мактанчык дип әйткәннәр дә, шуңа әнәк. Менә
Кем белми җәмәгать МСМ трассасыннан барганда Уфага яки Чаллыга, Уфадан Чаллыга яки Чаллыдан Уфага шул зур юлдан Илгар М12 да керә. Уң якта гына кала менә күренеп торганда Пуше, нәкъ менә шу юл инде Актаныш районы. Минекеләр дә бит Актаныш ягыннан беләсең килсә. Ничек шулай? Әти, әни Актаныштан минем. Безнең як, минем як, Тукай районы ягында ул менә синтезга бай як. Як, чөнки анда Чаллы шәһәре бөтен җәлеп итә үзенә. Анда бит КамАЗ төзелеше, менә КамАЗ төзелешенә 50 ел беренче КамАЗ чыкканга. Һәм анда бик күп Чаллыны шәһәр Брежнев, ул Брежнев шәһәре дип атала башта. Аны төзер өчен күпме кеше җәлеп ителә. Шуңа күрә ул як үзенә тарта да шуның тирәсендә анда кем генә юк. Кайдан гына кеше юк анда. Актаныштан, Уфадан, Башкортстаннан, тегеннән, моннан, Сибирдән, Сибирдән килүче юктыр инде безгә. Әйләнеп кайтучылар. Күп кеше бит инде Сибиргә, менә Зәңгәршәлдә кебек шул шахтага китүчеләр, бик күп кире менә туган якларына әйләнеп кайтучылар. Шуңа күрә анда нәмәсендә очратасың, дагыны да бар, тәгене дә бар, бармаемнары да җитәрлек. Әйе. Тик мишәрләр генә юк. Мишәрләр менә алар үз якларыннан китмиләр ахры. Менә сезгә бер җөмлә табышмак. Нуштәге тик кокаин алып бирәле. Аңладыгызмы? Әйе. Нәрсәсен? Бөтенсендә. Кокаин алып бирәле аңлагансыз. Нуш нәрсә ул исә? Нуш. Уйлый торгыз. Шабыра крәйдә. Ансы нәрсә шабыра менә. Күршемәлләр шабыр. Крәл дигәннән аңлады. Логикасы бар. Эшли. Күрше дөрес әйбенә шабыра. Күрәсез менә ни диалектика ул бик көчле. Ызба диләр. Ызба бездә дә әйтәләр. Ул шулай безнең якта менә Тукай районында ниндер менә шундый синтез. Чөнки ул җирдә төбәкләнеп яшәүчеләр бездә дә чиста татар тел дип уйлыйбыз инде без. Һәр татар үзенең телен чиста татар тел дип уйлыйдыр ул минемчә. Шулайдыр. Безнең бит әле менә хәтта шушы диалектларга кагылган спектакльләрдә дә, кайбер спектакльләрдә дә күрә алабыз. Мәсәлән, ул Йөрәк маем, Гыргырый кияүләре. Шулай җылап, керәшеннәрдә җылап. Керәшеннәр арумы Гыргырыйда безнең. О, иде. Үзебезнең кардәшләребезгә багышлап. Ай әле бик еракта идек без, 70 чакрым җирдән килдек без. Ак калфакның табылган чагы, ак калфакның табылган чагы, туганнарның сагынган чагы. Кара ике тавыш туттык, рәхмәт. Менә аларның мелодикасы да кызыгаймы? Та-та-та-та-та-та-та. Аларның хәтта шундый ниндидер гипнозлау ниндидер бар аларның музыкасында. Тагы бер җыр беләсеңме? Әйе. Керешеннән. Ишек алыкайларым, яшел чирәм, иртәдәгенәй торып ат җигәм, алдым дагына каләм, яздым сәлам, йөрәккә емәшыды ялмагач, алдым дагына каләм, яздым сәлам, йөрәккә емәшыды ялмагач. Җәмәгать, минем бит хәтта Күкмарадан да туганнарым бар бит әле. Менә бит шул якка да барып җитәбез хәзер. Менә шу Күкмара ягында, баба ягында ничек сөйләшәләр? Әйе. Хәтерлисеңме аны? Вахитка кайтасың, Вахит улына Янилга. Янил. Анда бит татарлар белән керәшеннәр синтезы. Шуңа күрә Ул як керәшеннәр җылап сөйләшми бугай, минемчә. Белмим, әйтә алмыйм. Чөнки мин бабакай, ул саф татарча сөйләшә иде, мин андый теге ишетеп, ни дип сизгәнем юк. Анда диалектика сизмәдең инде. Сизмәдем. Әйе. Аларның интонациялары гына шундый. Җырлап сөйләшәләр. Әйе. Менә шул. Кайсы яклар бит коры ката кистереп, күбрәк мишәрләргә туры цикылдап дижаны якларына туры киләми. Цикылдап бараймын, чикылдабы бар. Яки инде тагын йомшак сөйләшүләр бар бит инде. Ана да дип куялар дип да. Без Мәскәүгә барган сай Нижгар мишәрләре килә бит инде кунакка. Хәтерлисезме? Бик яратып киләләр безнең спектакльләрне карарга. Ул чөнки Нижгар мишәрләр күбрәк
Мәскәүгә тартылган, бу яклар бу якка инде, Самар мишәрләре бар, үзебезнең Татарстанда да, Татарстанда гына да бит әле мишәр дип сөйләшүче диалектка кергәннәр, без бөтенебез татар булсак та, Лениногорск яклар менә Аксубай яклар, аттым карга төште, кара төште, карга. Бу дөрес аңлагыз җәмәгать, бу бер дә көлү, мыскыл итү түгел, бу һәрбер диалектны үзенчәлеген раслау, аларга хөрмәт белдерү, чөнки һәрберсе дә ул бит безнең тарих, үзебезнең тел, һәм ул сакланып килә, Аллага шөкер. Һәм менә шуның аркасында без шундук бер-беребезне таныйбыз. Син әллә Актаныштан белә, шундук. Син нәрсә Аксубайныкы менә? Каян беләсең? Син кайдан булгач синең ошыйсың киләдер. Спектакльдәге кебек. Ошо каян беләсең? Йөрәк моемда мишәрләргә багышланган шулай ук. Мишәр диалектына багышланган спектакль. Анда ничек сөйләшәләр? Йомшартыбрак багым, җырлы, чыкылдап түгел. Ринат абый, үзе держану ягы бит инде. Карагыз менә, бездә мишәр диалектлы, мишәр телле үскән ике олпат шәхсебез бар. Ул Ринат Таҗдинов, держану ягым, һәм Баулы ягыннан Илдус Әхмәтҗанов. Алар менә телләре менә шул кылы, ниле булган бит инде. Я каты, цылы, чылы. Алар сәхнә телен укып, бер менә шундый акцент басым калдырмаслык итеп, шул хәтлек үзләрен телләрен үзгәртә алганнар. Бу бик соклангыч. Баулыда мишәрләр менә? Менә шул Лениногорск, Белмәгән идем, менә белдем хәзер. Гәрчә ул Актаныш белән границада булса да, Илдус абый Баулы ягыннан, һәм аның да менә телендә үзенчәлеге бул. Үзе менә бүтән Тукайны сөйләп, Тукай шигырьләре нигезендә спектакль әзерләп, Тукай премиясына лаек булган шәхес. Искиткеч. Шуңа күрә сөйдергән дә тел, биздергән дә тел. Гаделияме, онытма бу турыда. Син җырлагач Гаделәйдә син җырла дип әйтәс килгән, аннары искә төште. Ул бар. Син минем. Бар шуны җырлаячак дип. Икенче вузга йөргәннәр җыр. FM форматындагы иде. Сүз башы шүрәлегә әйләнеп кайтыйк безнең форматыбызга. Ул инде яңалыкларны җиткерү бит инде шулай. Менә без телгә багышланган көнгә бәйләндек. Бүген телебезне саклау турында гәп корабыз. Ул туган көндәрен билгеләү, әлбәттә инде җыр булырга тиеш, җырыбыз һәр вакыт үзебез белән Аллага шөкер. Менә шундый бер дә бар бит әле. Шөртеп ал, һәр кул ялык бирә. Туган көндәрен барлау, 11-ннән афишаны барлау, афишага без соңра күчәрбез. 11-ннән алып, менә шу бер атна эчендә 19-на хәл кемнәрнең туган көне? Исәннәрдән белмим, мәрхүмнәрдән төгәл әйтә алам. 15 март Шамил Зинурсның туган көне. Урыныч макта булсын. Шулай ук Чиста ягы мишәр сөйләмле абыебыз җитәкчебез иде. Бик йомшак сөйләшә иде ул. Җырлап. Премьер алдыннан һәр вакыт кулы белән стенага бәреп йөри иде, мәрхүм. Борчылса, кулы белән стенага ышкылып бәреп йөри. Һәм премьерга кала 1-2 көн сәхнә артына еш керә инде, үтә йөри, әзерме юкмы карап. Ничек премьер әзерме? Артистлар сүзләрен беләм. Шулай уйлый шундый чиста, самими күңелле иде мәрхүмгә. Артистлар сүзләрен билсә, димәк премьер әзер дигән сүз аныкча. Шулай ук ничә еллар бит ул Марсель белән бергәлектә, шушы татар театры өчен тир түккән, хезмәт иткән, үзенең йөрәген сакламыйча хезмәт итүчеләр алар урыннары җмакта булсын. Телебезне саклаучы, шул ук менә Узан тапшырды сөйләш, яңа татар пьесасына нигез салучы, күпме артистны эшли итүче, йортлы итүче, фатирлы итүче, гомумән эшли итүче, тормышка мәхәббәтле итүче, һәм гомумән татар театрына зур өлеш керткән шәхесләр. Шул ук телгә килгәндә сугыш елында Марсель абыйның үзенең язмасы бар. Без хәтта бөек ватан сугышы елларында да бит инде төрле агит бригадалар оешкан бит инде, ярдәмгә, фронтка ярдәм, театрдан да фронтка китүчеләр бик күп булган. Бөек ватан сугышы елларында да без һәр вакыт үз телебездә, татар телендә уйнадык дигән язмасы да бар әле. Шулай. Безнең хәзер тарихка нигезләнгәч, кунакка күчәбезме? Кем дип уйлыйсыз тарих турында сөйләшкәч? Бәлки инде ул тарихчыдыр. Нәкъ шулай. Аның иң беренче чиратта Аяз Гыйләҗевнең улы икәнен әйтү бик аз булыр, чөнки үзе дә ул бик олы шәхес, ул тарих фәннәре докторы. Хәзер мин сезгә санап үтәм, бәлки сез аңларсыз кем икән. Тарих фәннәре докторы. Үзе инде профессор, ничә еллар кафедра җитәкләгән. Татар тарихын өйрәнүгә үзенең гомерен багышлаган һәм хәзер дә багышлап килүче галим. Ул
Гадел беләсең? Үткен тапшыруда аның инекәше килде. İskender Gilazov. Нәкъ шулай. Искәндәр әфәнде, рәхим итегез. Камал FM. Ниһаять кунагыбыз килеп җитте. Хәерле көн, Искәндәр әфәнде. Ул безнең инде тарихчы, тарих фәннәре докторы, профессор, галим. Тагын Әллә нәрсә инде, яра. әлләсе дә бар. Бөтен сөйләп бетермәдем. Иң беренче чиратта хәерле көн, саумысыз, хош килдегез. Сәмсез. Хәлләрегез ничек? Кәрдип Аллаһка шөкер. Яра, шулай гына була күрсен. Без әлбәттә инде сезнең кебек кеше белән сөйләшкәндә, авыз ачып, нәрсә дә булса җөмлә төзегәнче, сорау биргәнче, аның иң беренче чиратта мәзәге искә төшә бит. Ай, бигрәк күп беләсез. Юк, дустым, ул син аз белгәнгә шулай тоела дип әйткән ди берәү. Тарихны менә кешеләр яза диләр. Шуннан да шулаймы? Һәм тарих кешеләр кулында. Гаҗәп сорау инде бу. Син монда үзең шаяртмакчы буласың. Чөнки шаярга тапшыру җитди темаларга. Шундый җитди сорау куясың, әйме. Тарих гаҗәп күренеш бит ул. Гаҗәп нәрсә ул. Тарих бер яктан караганда бөтен кешегә таныш нәрсә. Икенче яктан караганда бер кеше белми ул тарихны. Бөтен кеше уйлап чыгара ул тарихны дип карасаң. Һәр кеше үз тарихын уйлап чыгара, һәр ил үз тарихын уйлап чыгара. Тарих ул үткәннәр, үткән заман, ләкин тарихны үзгәртеп булмый. Без аны һаман тырышабыз. Хәзерге көндә аңлатып, үзгәртеп, кешегә бөтенләй башкача аңлатып бирергә. Димәк, нинди тарихка чыган, нинди чыганакка таянырга аласың? Архивларда гына булган чыганакмы? Анда бит инде кеше язган, кеше фикере. Кайсы дөрес соңлайса тарихта? Юк, андый чыганаклар, юк. Ләкин уйлап карасаң, менә чыганак дигән нәрсә ул үзе дә бит кеше тарафыннан ясалган нәрсә бит. Я язылган ул, я нәрсә ничек тә кул белән эшләнгән. Ул барыбер чыганак ул субъектив нәрсә. Шуңа күрә объектив тарих беркайчан да булмаячак ул. Менә шулай аңларга кирәк аны. Шуңа омтылырга кирәк объектив мәгънәдә тарихны аңлатыр өчен. Ләкин беркайчан да беркем дә ул максатка ирешә алмаячак. Әйбәт. Монсы инде сүз башы иде, кереш. Ни өчен сез менә тарих юлын сайладыгыз? Без инде сез язучы, татар халкының халык язучысы, Аяз Гыйләҗевнең малае дип сезгә бәйләнеп тормыйбыз, аны бөтенесе дә белә. Инекәшегез бар икән, бик яхшы беләбез. Ул бөтенләй искә төшерик әле. Ул бит әлисән, Аллаһ. Юк, булай, ярар инде. Мин бер шәһәр малае, миңа ярый инде. Алай әйтсәм дә. Алай әйтсәң дә, чөнки ул сезне искә төшерде, тапшыруга кунакка килгән. Ул төзүче архитектор булган җирдән драматург язучыга кирип китә. Сез менә тарихчы юлын сайлау. Бер яктан караганда очраклы булып чыкты, чөнки башка нәрсәдә сәләтем булмаган ахырсы дип уйладым. Бу шаярту инде әлбәттә, ләкин мәктәптә укыганда төгәл фәннәр миңа артык якын булмадылар. Улдан шуңа күрә миңа телләр, тарих, география кебек фәннәр якын иде. Минем өчен алар бик кызык иде. Безнең өебездә шактый матур китапхана бар иде. Мин бик күп укый идем, шуңа күрә минем өчен тарихка кирип китү табигый бер күренеш булды. Шәхсән үзем өчен бүтәнчәрәк җавап бирерим сезнең өчен. Мөмкин, бу тарих. Без бит инде монда хыяллана алабыз, языл. Минемчә бу сезнең менә татарлыкны саклау, милләт өчен борчылу кебек әйберләрдер. Чөнки сезнең ул диплом яклауда 18нче гасырда крестьян тарихлы татарларның бик катыйрангансың дөньясын өйрәнү. Ул Германиядә инде Германия белән тоткынлар, төрки халыкларының тоткынлыклары, әсирлеккә эләгүләр турындагы темалар һәр сезнең эшләрегездә. Бу бит инде татарның бөтен ачысын, фаҗигасын үз өчен алган темалар бөтенесе дә. Алмас, мин синең тел төбәген аңладым, әйме. Бу дөрес сүз инде әлбәттә, чөнки кичкенә чактан бит инде без татар мөхитендә тәрбияләнгән. Шуңа күрә безнең өчен татар теле, татар мәдәнияты, татар театры гомумән һәр вакытта да якын булды. Һәм татар тарихы безнең өчен бер шундый бер җаваплы бер өлкә, бер юнәлеш булып торды һәр вакытта да. Шуңа күрә ул теге мин тарихны сайлагач, һичшиксез теге ниндидер Россия тарихы яки ниндидер Көнчыгыш тарихы яисә борынгы гасыр тарихын сайламадым. Мин махсус аңлы рәвештә татар тарихын сайладым. Һәм бу очракта инде минем бәхетемә остазым Миркасым Госманов кебек олы тарихчыбыз булды. Шуның канат астында тәрбияләндем. Шуңа күрә аның йогынтысы да бик көчле булды бу очракта. Җәлил шагыйрь һәм тарихи шәхес. Сезнең өчен кеше һәм тарихчы буларак ул кем? Тарихчы буларак һәм беренче чиратта ул тарихи персонаж, олы бер зур шәхес, тарихта бик тирән из калдырган шәхес, һичшиксез, әйме. Җәлилгә бит төрлечә карап була һәм төрлечә карыйлар да, хәтта аның турында бик тискәре фикерләр дә яңгырады заманында, әйме. Ләкин һичшиксез Муса Җәлил ниндидер тарихның шундый фаҗигале чорында каһарманлык кылган олы шәхес
һәм татарлар өчен ул уникаль бер шәхес, чөнки бер яктан шагыйрь, икенче яктан солдат. Һәм менә монда тагын бер нәрсәне искә төшерәм. Бер яктан ул Ленин премиясе лауреаты, икенче яктан Советлар Союзы герое. Андый кешеләр безнең тарихыбызда юк. Ул татар кешесе. Һәм без аның белән горурланырга тиешбез. Һәм һичшиксез тагын бер нәрсә, Муса Җәлил шундый коточкыч шартларда шигырь язган бит. Менә уйлап карасаң, анда шаян шигырьләрдә язган. Ничек шулай килеп чыккан ул менә? Ничек, нинди аның көч булган, рухы нинди көчле булган? Менә ул бик каты уйландырырга тиеш безне барыбызны да. Күрше белән заманнан һич уртак тел табып булмады. Кәҗә кәбестәсен кирип ашагы турында да шул вакытта язып кара әле син. Менә син шунда зинданда утырып, үлем балтасы астында инде башыңа, әйме? Син һаман ничектер күңелең белән, халкың белән үзеңчә нәрсәдер халыкка әйтергә телисең, халыкны ничектер бәлки уйландырырга телисең, шатландырырга телисең. Бу бит үзе бер гаҗәп күренеш инде, мөгъҗиза бит инде. Сез кызлар соңга калып йөрмәгез, мода дип уйлап тагын әллә нәрсә йөртә күрмәгез. Ансы да шул шигырьләрдә язылган шигырьләр. Муса Җәлил турында сүз кирип киткән икән, инде минем дә шундый бер соравым бар. Сезнең караган спектакльләрегез, укыган пьесалардан чыгып, сезнең өчен иң кызыклы Муса Җәлилнең образы, персонажы нинди иде? Яки ким тарафыннан башкарылган? Әйе. Хәзер бит кинолар чыкты. Ул Беләсезме, моңлы бер җырлар. мин башлыйм әле бер нәрсәдән. Гомумән бит минем күңелемә кирип калган беренче фильм Муса Җәлилгә багышланган "Мобильская тетрадь" дигән русча чыккан, теге Мосфильмда чыккан, Леонид Квинихидзе ясаган фильм. Шунда нишләптер миңа Муса Җәлил күңелгә кермәгән, ә гомумән шушы сюжет кирип калган. Идел Урал легионы, татар легионерлары, тоткынлык фаҗигасы, Чернов дигән артист Унидрян, урыс кешесе, уларның аңлап бетермәгән дип миңа күренде, ул шулай нишләптер шундый тойгы калды, шундый фикер калды, шундый тәэсир. Ул фильмда бигрәк тә мине Рәфкать Бикчантаев гаҗәпләндергән. Ул гомумән мощный артист бит инде, карасаң. Артист, режиссер. Но инде ул фильмда башка спектакльләрендә искә төшерәм әле мин кичкенә чакта. Ләкин менә бу фильмда нишләптер менә шушы Рәфкать Бикчантаевның уйнавы, анда бит әле Әсгар Шакиров та уйнаган иде. Яшь Илдар Хайруллин да бар бит анда. Нишләптер шул сюжет минем күңелемә кирип калган. Нәрсә булган микән? Ничек ул татарлар немец формасында йөриләр анда? Ул миңа 10 яшь вакытта, ул фильм төшкән вакытта, чыккан вакытта. 67 ел. 67 ел. 9 яшь. Ну әле экраннарга 68дә чыккандыр. Менә шуннан соң минем ничектер күңелемә кайдыр монда сеңеп калган, Һәм аннан соң инде күрәсең, тора-бара вакыт җиткәч, нитеп чыккан инде, калкып чыкты ул сюжет. Чөнки 90нчы елларда мөмкинлек ачылгач, Идел Урал легионының тарихын өйрәнергә. Минем тагын күңелемә сеңеп калган моңлы бер җыр спектакле, ул заманында мин нишләптер аны һаман хәтерлим. Мәскәүдә гастрольләргә мин ул вакытта укыйдым. Аспирантурада Мәскәүдә укыйдым мин 79дан 82нче елга кадәр. Һәм шунда алар театр, ул кайсы театр булган, Моссовет театрында булды бу ел. Шунда алар килгәннәр иде. Менә мин шунда шул сәхнәдә калган, күргәнем нишләптер сеңеп калган күңелемә. Һәм Ринат Таҗдиновның уйнавы, анда Габдулла Шамуковның уйнавы, нидә уйнаган ул кемне? Шафи Алмасның уйнаган иде. Илдар Хайруллин анда хәзерге заман шагыйрен уйнаган иде. Менә нишләптер шул, менә ул спектакль бигрәк тә күңелемә якын минем. Чөнки битересендә үзебезнең татарлар бит. Юк, аннан гына түгел ул, Нишләптер менә кайбер спектакльләр бит карыйсың да икенче көнне онытыла, кайбер спектакльләрне миңа кичкенә чактан сеңеп калган күңелемә. Менә бу шундый спектакльләрнең берсе. Сез 9 яшыгыздан бир, ничә яшыгыздан бир хәтерлисез үзегез? Ой, Аллам, ансына әйтеп булмый инде, ничә яшьтән кеше хәтерләми икән үзен, 7-8 яшьтән хәтерлидер инде. Ләкин без бит инде шул 60нчы елларда спектакльләргә йөргән кеше, мин бит инде Фатыма Аисканы күргән, мәсәлән, сәхнәдә, Хаким Сәлимҗановны күргән, мин Галия Нигъматуллинаны күргән. Менә бүтән теге Фуат Халитовларны бүтән күргән инде мин, Габдулла Шамовлар. Менә күргәннәрне сөйләгәч инде, Марсель абыйның кабинетына керергә ярата идем дип сөйләде. Энекәшегез, сез дә булгансыз бит инде, абый белән бергә керә идек дип сөйли ул. Безне әти алып киләдер театрга, ул теге нидә инде Горький урамындагы театрга. Минем өчен инде бик зур дәрәҗә инде. Мин керәбез Марсель Сәлимҗанов бүлмәсенә, икенче катта дигәндәем. Башта әти керә администраторга, Сәйд Шакуров, вакытта администратор. Һәм хәтерлим,
урыннар бар микән Сәйитте кем әти әйтә. Сәйит әйтә, Аяз ди, сиңа ди безнең театрда һәр вакытта да урын бар дип әйткән менә шул фразаны хәтеремдә калдырдым мен. Вот, шуннан соң инде өскәменәсең дә, анда керәсең дә, то артистлар керә, то Рәшида апа Җиһаншина, ул директор вакытта. Вот, сөйләшәләр, керәләр. Мин карап утырам да авыз ачып, чөнки миңа бит гаҗәп. Менә мин әле яңгына алар ул кешеләрне сәхнәдә күрдем, яисә күрәчәкмен. Алар тере кешеләр бит. Алар ниндидер теге Тарих языла сезнең күз алдында. Һаман хәтерлим ниндидер теге бер вакыт яшь Равил Шарафи керде дә кайдыр барганын сөйли башлады. Әле яшь ул вакытта. Ябык кына. Хәзер дә ябык. Ну хәзер дә ябык инде, конечно, ул вакытта. Башкачарак хәрәкәтләнә инде. Ул күрсәтә башлады. Менә аның теге ниндидер бина ди, аның ди фәрештәләр ди инде куелган ди. Алар мышы торып шар дип күрсәтте ул. Шунда укыймын. Ул шул хәтле кызык бит инде. Ул теге нәрсә истә кала бит. Бөтен нәрсә истә калмаса да, күп нәрсә шунда детальләр хәтердә кала. Тарих булгач, тарихи фактларга да күчик. Сезнеңчә менә безнең сәхнәдә әле нинди тарихи факт куелмаган, яисә нинди тарихи фактны сез Мин шулай дип күрергә әйтәм. теләр Гомумән тарих белән артык мавасы түгел сәхнәдә. Шулаймы? Юк, чөнки тарих ул үзенә күрә нидер фон була ала әлбәттә, мәсәлән, спектакльләргә, ниндидер пьесалар өчен. Ләкин мин теге шул хәтле бузык кешедер инде күрәсең. Тарихи текстларны, яки тарихи романнарны, яисә тарихи спектакльләрне караганда ничектер миңа уңайсыз булып китә. Мөхаҗирләр мәсәлән безнең шулай. Мөхаҗирләр бит ул аның татарча әйтсә канвасы гына тарихи, әйме, анда бит ул саф тарих түгел бит инде, ул күбрәк шул уйдырма. Әдәби әсәр дигән әйберне аңларга кирәк бит. Менә ничектер кайвакыт артык кирип китәләр да тарихка. Менә тарихи романнар, мәсәлән, ул бит тарихи роман бит инде ул нигездә тарихны тасвирламый. Ул бит хәзерге заманда шушы вакыйгага карашлы тасвирлый. Менә ничек ул, менә без аны кабул итәбез, ничек без аны аңлыйбыз, шуны тасвирлый ул, шуны яктырта. Ләкин тарихи яктан карый башласаң, бәйли башласаң, миңа теге бәлки мин артык бәйләнәмдер. Менә бит җәмәгать, уңайсыз булып китә. кем менә тарихи әсәрләрне сорый сәхнәдә? Юк, кирәкми, тарихны укырга, өйрәнергә кирәк, сәхнәгә куярга түгел. Чөнки анда барыбер әдәби үзгәртү керә бит тарихка. Юк, тарихи ниндер сюжет алсаң, төгәллек кирәк түгел анда. Анда кирәк фантазия. Ул тарихи этәргеч булган о. Ниндидер бер факт булырга мөмкин, ниндидер бер кеше булырга мөмкин. Ләкин бөтен нәрсә уйдырма булырга тиеш. Аяз абыйның мәрхүм урыны җмакта булсын, барыбер искәртешермичә булдыра алмыйбыз үзебезнең халык язучысын. Бигрәк кызык, үзенчәлекле шәхес, тиз кызып китергә дә ярата торган үзенчәлекле ягы бар дип әйтәләр. Ашум китерсәгез, Тукай премиясе бирелмәгән чакта мәгез сезгә әтәшмәгән читәнгә дигән язу кебек тарихи фактлар. Сездә әтигезнең кайсы характеры шагылыш тапкан дип әйтә аласыз? Кызып китүчәнлек бармы сездә? Кызып китүчәнлек кайвакыт булгалы инде ул. Ләкин мин бит олы малайым. Яки сез күбрәк әни ягым бар. Салмак, җайлап, бөтенләй барлап. Әнидә артык салмак кеше түгел инде, дөресен әйткәндә. Субханаллах. Но монда бит шулай. Без бит 3 малай. Мин улысы. Улысына нәрсә эләгә? Без һәр вакытта шулай әйтәдек. Безнең гаиләдә шундый бер тәртип бар иде. Рашат безнең кичкенәнекәш инде әйме. Нинди дә булса бер хәлне дип әйтик инде, бер ниндидер шырдый-бырдый нәрсәне Мансур уйлап чыгара, ул бит инде. Не инде? Шуграк. Иҗат кешесе. Кичкенә чактан ук Рашат эшли. Рашат башкара. Эләгә сезгә. Безнең закон шундый булды гомер буе, әйме. 3 бала, мин улысы, шуңа күрә миңа эләгә. Һәм шуңа күрә минем теге характерым теге кызыкчан булса да, мин аны барыбер басып яшәдегез. Басып яшисең инде. Ну, шуңа күрә ниндидер теге чагылыш тапкан дип әйтеп булмый инде. Ну, кызыксынучанлык бар, әти бик кызыксынучан кеше, бик каты, бик күп нәрсәне беләдер. Менә безнең шул хәтле бай китапхана бар иде. Хәзер дә бар ул, әни яшәгән йортта. Нинди генә темалар юганда. Тарихта бар, географиядә бар, сәяхәтләрдә бар, театрда бар, мәдәниятта бар, нәрсә бар анда. Зур-зур язучыларның әсәрләре, популяр әдәбият әйме. Ул вакытта бит хәзер китаплар түгел ул. Ул вакытта китап табу кыен. Кызыклы китапларны табу, сатып алу кыен. Шуңа күрә безнең шундый бай, кызык китапхана булу үзе бер күренеш, сирәк очрый торган күренеш иде. Һәм әти аларны бик
яратып укыйдыр ул китапларны. Менә мин шундый кызыксынучан кеше, мин дә бик кызыксынырга яратып бөтен нәрсә белән. Нәрсә бар дөньяда. Үрнәк күчкән җыйды. Шулай дип әйтәм мин. Әйдә Гадел, синең бик күп сорауларга күчик. Белесезме әле? Сез тарихчы булганга күрә, бу сорауларга рәхәтләнеп, җәйлеп китеп, диссертация якларлык итеп, билис булса да җавап бирә аласыз. Җавап бирергә ярый инде. Кайбер сорауга бит җәйлеп әйме. Кыска гына да җавап биреп булмый. Ярый. Беренче сорау: әгәр сезгә мөмкинлек бирелсә, үткән тормышка кайтырга, сез кем белән әңгәмә корыр идегез? Үзем белән. Кичкенә чакта. Яраткан 3 китап яки 3 автор? Мондый сорау ишеткән юк иде. Юк, менә беләсезме, мин шулай җавап бирәм. Менә минем кызым бер миңа шундый мөрәҗәгать итте, шулай итеп бер. Әти, син миңа ди 25 автор китапларын тәкъдим ит әле дип әйм. Шуңа күрә, мәсәлән, саный башласаң, Безгә дә санагыз ишетә. авторларны юк, 25-не санамый. Хәзер хәтерләмим, мин аларны тик уйлый язган идем мин аларны. Ләкин, мәсәлән, безнең татар язучыларының Аяз Гыйләҗев әсәрләрен атамыйм. Иниләрдән чит ил язучыларынан Эрих Мария Ремарк, рус язучыларыннан минем өчен кем якын микән? Достоевский. Юк, Толстой? Достоевский. Юк, Толстой да түгел. Так, рус язучыларынан. Куприн. Тургин. Юк, тел. Минем өчен иң әһәмиятлесе тел. Тел һәм Әдәби әсәрдә. һәм тәэсир итү мөмкинлеге. Һәм рус язучыларынан тел кемдә атап булыр микән? Чеховның хикәяләре. Бәлки. Ну, заманда Чеховта бик кызыгый, Лермонтовны бик укырга яратадыр идем. Ярар, шулар классиклар булып калсын инде, рус классиклары. Менә Лермонтовның Гаши Кариб спектакле чыга бездә шушы көннәрдә. Рус телендә түгел бит ул. Яңа технологиялар тарихны өйрәнергә кымаучалый яки киресенчә? Кымаучалый. Чөнки монда теге русның бер матур сүзе бар, соблазн дигән, әйме? Шул интернетка ясалма фәһемгә бирелеп, әллә кая кирип китәсең. Мин үзем дә санап караган бар. Алар бөтенсе ялгыш алар. Иң кызыгы һәм иң әһәмиятлесе тарихчы өчен нормаль язма чыганакны күреп шитү. Син анда ул вакытта менә шушы кагазны тотып, аның исен сизеп хәтта, аның җылысын тоеп. Ул вакытта син үткәннәргә кагылган шикелле. Иң әһәмиятлесе тарихта менә шу тойгы үткәнгә кагылу. Менә ул вакытта инде ул теге чыннан да ниндидер бер мөгъҗизат ва. Бу чын барлык белән очрашу кебек инде. Менә уйлап карасаң, менә бер кагазны аласың, кул язма 8-нче йөздән бер татар абыз язган. Уйлап куясың, нәрсә турында уйлаган микән шу нәрсәләрне язган? Язганда. Кашан, нинди шартларда язган микән ул дип. Нәрсә турында хыялланган микән ул? Һава шарты гына түгел, яңгыр кар гына түгел, гомумән. Бүгенге көндә сезне нинди темалар кызыксындыра? Темалар менә хәзер яңгына утырам, үземнең элекке эзләнүләрне дәвам итеп, Австро-Венгриядә беренче бөтен соғыш вакытында татар әсирләренең язмышын өйрәнеп утырам. Шактый күп материалым бар. Заманда Австрияда архивларында да утырып материал җыйган идем. Анысы хәзер менә яңа технологиялар кумачалу дип әйттем, ләкин яңа технологиялар ярдәм итә бу җирдә. Ярдәм итә, чөнки кайбер Австрия газетларын 17-16 елларда 1917-16 елларда чыккан Австрия газетларын укып утырам, рәхәтләнеп. Шул хәтле күңелле интернетта бар. Бүгенге тарихны язган өчен рәхмәт яусын. Без сезнең белән бергәлектә сез дә белсен өчен атлаулык афиша белән таныштырып үтәсебез килә. Зур залда безнең 11-нче алып 14-нче хәлек Сицету спектакле, 14 мартта санаулы кишләр, Володинның 15 мартта тапшырылмаган хатлар, универсаль залны Рәхимит Райхан. Универсаль залда 12-13 мартта күңелле квартет оркестр концерты булачак. 14 мартта Сары елга спектакле, 15 март Күркә спектакле. Шәрек залы 12-14 15 март премьерный спектакль безнең Гашик Кариб.
Сүзсіз спектакль. Карале, мен монда реклама берүүдө катнашып отурам бит. Біз сізге афишаны сөйлейміз. Ләкин миңа Шушы спектакльлерді қойсына келерге тілейсіз, рахим етіңіз деп айтамыз. шулай деп айтсаң. Рахим етіңіз. Сіздің туған күніңіз 31 август, сіз өзіңіздің Искәндәр Хайруллин белән бір күндә туғаныңыз білесіз? Яки андай артист бар екен білесіз бөтенләй? Білем. Монда иң кызыгы шунда, Искәндәр Хайруллинның улы Аяз. Аяз Искәндәрович, мен Искәндәр Аязович. Безнең шундай кызык ниләр бар инде. Хәзер минем кеше аның кызы Зәйнәп, минем кеше оныгым күптән генә түгел туган кызым Зәйнәп. Зәйнәп. Оныгым кызым. Уртаклык ошак. Бик күп. Һәм без алар белән күршеләр авылда. Менә бит монсын язмаганнар тарих битләрендә. Үзегез әйтүегезгә рәхмәт. Иң мөһиме әлеге әңгәмәдән нәтиҗә ясап шуны әйтәсе килә. Чыннан да үзебезнең менә милләтебезнең, гореф-гадәтебезнең, татарлыгыбызны саклау ул һәрберебезнең үз күңелендә, үз башында. Киләчәкнең башы бүгенгедә, нинди шатлык, картлык көнеңдә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Монсы инде Искәндәр абыйның үз девизы булды. Мин үземнең оныкларыма шәхсән үзем җаваплы. Алар телене, гореф-гадәтне Һәрбер татар шулай фикер йөртсә иде дип хыялланасы киләме. Һәрбер татар әйтсә иде үзенә. Телне саклау өчен мин җаваплы үзем һәм оныкларым өчен җаваплы дип уйласа. Балаларым өчен генә түгел. Кайбер кешеләр балалар турында уйламый бит. Кызганычка каршы. Менә бит. Шул вакытта безнең кискен сораулар тумасы иде, булмасы иде. Шулай. Дигән теләктә Райхан бер җыр җырлыйм ди. Шит җирләргә киткән кошлар сыман, ак болытлар ага еракка, үз-үземне тоеп кына торам, китәр идем миндә шул якка, ак болытны юлдаш итәр идем. Хәлләремне алар аңласа, шул болытлар белән китәр идем. Туган үскән җирләр калмаса. Китмибез без, безгә анда-мондагыдан эш кыен, мондагы 10 урынына ул җирдә 15 пион. Һәм Камал FM. Фикер мәйданы. Яшәсен милләт. Афарин, рәхмәт.